Борын заманда bir эт булган. Ул үзенә хужа эзләгән. Ни өчен тиһә, уның көн күреше бик авыр икән. Бер вакыт ул башы һуккан якка сыгып киткән дә, бер елга буена барып җиткән. Елга буенда бер бүре утырганын күреп: Ау, исеме бүре. Миңа килгән. Мин үземне хужа эзләп йөрдем. Шуннан бүре быны алган. Хәзер икәүләп киткәндә. Бара торгас, бүре туктаган да: Әйе, осай. Анан аю килә, безне ашай. Шуннан бүренең куркак икәнен белеп, аю янына барган да: Ау, мине үземне уалса, мин үземне хужа эзләп йөрдем. аю уны алган. Баралар икән. Бара торгас, аю шып туктаган. Туктагас эткә: Ona Оруслан килә. Шуннан аюның көсһез, куркак икәнен белгән дә, уны ташлап, Арыслан янына барган. Баралар икән. Бара торгас, бер яланга килеп сыккандар. Унда бер кеше йөри икән. Арыслан күреп калган да: Әйдә, косая, ана кеше килә, безне үлдерер. Шуннан бының да көсһез икәнен белеп, теге кеше янына китә. Ау, мине үземне уалса, мин үземне хужа эзләп йөрдем. Шуннан кеше этте үзенә ала. Эт хужа табуына шатланып: Кешедән дә кыскы юк икән. Шул замандан башлап эт кешегә хезмәт итә икән.